Бисмилля, алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Ахирет дәрисләрен дәвам итәбез. Һәм без сезнең белән бер үк вакытта бик җиңел булмаган, катлаулы булган һәм шул ук вакытта бик мөһим булган, безгә белергә тиешле, аңларга тиешле булган үлем исереклеге дигән темага кирдек. Шулай бит? Һәм без сезнең белән әйттек, һәрбер кеше менә ничек итеп бу дөньяга туа, әнисеннән туа, шулай бит инде менә бу әйтик кешенең туу процессы, килү процессы булган кебек, бу дөньядан китү процессы да бар. Һәм алар икесе дә фәрештәләр белән бәйле дидек, шулай бит инде. Һәм менә монда дагы махсус, Алла Тәгалә махсус билгеләгән фәрештә, үлем фәрештәсе килеп, кешенең җанын суырып ала. Һәм җан тәннән чыккач, кешенең бу дөньядагы тормышы бетә. Һәм ул барзахи тормышка күчә диде. Һәм менә шушы җан тәннән аерылган вакытта кешенең халәте урысча агония смерти, үлем исереклеге дип атала дип әйттек. Шулай бит? Һәм менә бу халәтне аны бөтен кеше тоя, изге кеше булсынмы, хәерле кеше булсынмы, яман кеше булсынмы, кафир булсынмы. Хәтта сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд, без сезнең белән әйттек, үлгәндә, субханаллах, ла илаха иллаллах, инна лил маути сакарат диде. Ла илаха иллаллах, шуннан да үлемнең авырлыгы, үлемнең ачысы бар икән диде. Үлемнең ачысы бар икән дип әйтте. Шуңа күрә үлем кешегә карап килә. Кеше нинди аның иманы, дине, тақвалыгы, кылган гамәле нинди халәттә булса, шул халәттә килә аңа үлем. Шуңа күрә кемгәдер чагыштырмача үлем җиңелрәк киләчәк, кемгәдер үлем авыррак, кемгәдер бик авыр булачак, бик авыр булачак. Әлбәттә бу кешенең кылган гамәле, тормыш рәвеше белән бәйле. Хәтта без сезнең белән әйттек узган дәрестә, хәтта үлем фәрештәсенең кыяфәте дә кешесенә карап төрлечә булачак дидек. Шулай бит? Әгәр дә кеше явыз булган икән, гынахка чумып яшәгән икән, әлбәттә аңа инде кояш кебек балкып, елмаеп килмәячәк. Ул аңа бик куркыныч хәлдә киләчәк. Һәм шулай ук без сезнең белән әйттек, үлем ике төрлегә бүленә дидек. Бар хәерле үлем, яхшы үлем дип атала инде ул. Үлемгә алай дип әйтү авыр булса да, ничектер мәзәгрәк булса да, ләкин ул барыбер бар, яхшы үлем, хәерле үлем дип әйтәбез инде. Бар хәерсез үлем. Хәерсез үлем бар инде. Шуңа күрә бар хуснул хатима дип килә инде ул гарәпчә. Хуснул хатима, ягъни хәерле, күркәм үлем. Хатима ни була инде? Ахыр, әҗәл. Һәм суул хатима дип килә. Яман үлем дип килә. Яман үлем дип килә. Иншалла, бүген менә шушы яхшы һәм яман үлем турында сөйләшүне башларбыз иншалла. Башларбыз, чөнки ул бер дәрестә генә сөйләп бетерә торган әйбер түгел. Әлбәттә, менә шушы үлем исереклеге башлангач, кеше үзенең менә хәзер бу дөньядан ахиреткә күчәсен аңлаячак, һәм монда инде бөтен кешедә әлбәттә бу әйбергә ышаначак, инаначак, атеист булса да, бөтенләй Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, берлеген танымаган кеше булса да, ахирет юк дип йөргән булса да, инде үлем исе килгәч, үлем фәрештәсе килеп баскач, монда бөтенесе ышаначак. Бөтенесе ышаначак инде. Монда теге гомер буе, юк, мин гомер буе ышанмадым, мин сиңа ышанмыйм дип, ул инде икенче якка борылып ята алмаячак. Шуңа күрә бөтен кеше ышана. Һәм бик күп кешеләр шушы вакытта кире кайтырга теләячәкләр. Ягъни әҗәлне кичектереп, бераз гына Аллаһ миңа вакыт бирмәс микән дип, алар бик каты дөньяны арттырырга һәм бик каты яңадан кайтырга теләячәкләр. Һәм кафир булса, ни өчен сорау? Ни өчен? Мәсәлән, маңа дәлил китерергә була
Мәсәлән, Мөъминнәр сүрәсенең 99-нчы аятында әйтә Аллаһ Тәгалә: "Хатта иза джаа ахадахумул маут, кала рабби ирҗиғун." Кашанды шуларның берсенә ди, шул кешеләрнең берсенә ди, үлем килеп җитсә ди, ягъни ул аны сизде, тойды, күрде, ул әйтерде: "Кала рабби ирҗиғун." Эй Раббым, мине кире кайтарсаң иде. Раббым, мине кире кайтарсаң иде. Бу берничә аятта кабатлана, бер генә аятта түгел. Һәм сорау, ни өчен кешенең үлем фәрештәсе килеп баскач, кире кайтырга, тормышын озынайтырга теләге булачак? Ни өчен менә? Әлбәттә, кемдер әйтергә мөмкин инде, дөньядагы, кемдер уйлап куярга мөмкин. Мәсәлән, дөньядагы эшләре бетмәгәндер. Шулай бит, кемдер әйтә, минем түбәмне ябып бетерәсем бар бит әле ди. Кемдер әйтә, мин бит инде ди, быел ала бирсә сдача дипломны ди, нейди, алам ди, дипломны алам бит инде ди. Кемдер әйтергә мөмкин, уйларга мөмкин инде, мин өйләнәсем килгән бит әле дип инде. Әлбәттә, без үзебезнең дөньяви мәшәкатьләребезгә чумып, шуннан чыгып фикер йөртсәк, кеше уйлап куярга мөмкин. Мәсәлән, менә безгә әйтсәләр, менә синең хәзер бүген үлем фәрештәсе килә, ләкин син аны бурып җибәрәсең, тагын сиңа бер ай вакыт бирелә дисәләр, хәзер кеше бит уйларга мөмкин, шулай бит. Мин нишләрем микән дип. Кемдер инде кешенең бер ай вакыты калды, мәсәлән. Кеше нишләрем микән? Кемдер өйләнмәгән булса, өйләнеп каласы килә, кияүгә чыкмаган булса, кияүгә чыгып каласы килә, кемдер каядыр барага хыялланган булса, бер нәрсәсен кызганмыйча, әҗәткә чумып булса да, шунда барасы килә. Ләкин хакыйкатьтә үлем фәрештәсе килгәч, менә кемнәр бик каты ялварып Аллаһтан сораучылар, алар берсе дә дипломны аласы бар иде, өйләнәсем бар иде, кияүгә чыгасым бар иде, баламны күрәсем бар иде, фәлән туганымны күрәсем бар иде дип, берсе дә андый уйда булмаячак. Чөнки гомумән аңа андый уй кирмәячәк. Бөтенесенең дә уйы һәм үкенече бер булачак. Нәрсә? Изгелек кылырга иде. Кылмаган изгелекләремне кылырга иде. Кем имансыз булган, аның тизрәк иман китереп, иманлы булып яшисе килә. Әз генә булса да, бер ай булса да, бер атна булса да, бер көн булса да, бер сәгать булса да, кемдер гомер буе бер намаз укымады. Һәм кашан ул үлем фәрештәсе белән кем әйтмешли, с глазу на глаз күрешкәч, один на один калгач, бергә бер әлбәттә ул укымаган бер намазын булса да кайтып укыйсы килә. Тотмаган бер уразасын булса да тотып карыйсы килә. Бирмәгән садакасын тизрәк кайтып, нәрсә? Бирәсе килә. Шуңа күрә имансызның кайтасы килә иманлы булыр өчен. Гынахка чумган кешенең тизрәк тәүбә итәсе килә, кылмаган эшләрен кылып бетерәсе килә. Шулай бит. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әгәр дә аларның берсенә үлем килсә ди, ул әйтә: "Рабби ирҗиғун." Я Раббым, мине кире кайтарсаң иде дип әйтә ди. Ни өчен? Аллаһ Тәгалә 100-нче аятта әйтә, Мөъминнәр сүрәсенең 100-нче аятында әйтә: "Лә'алли а'малу салихан фима таракту." Бәлки мин ди моңа кадәр эшләргә теләмәгән изгелекләремне нишләр идем ди? Эшләр идем ди. Ягъни, аңа ничә мәртәбә килеп әйттеләр? Ук инде намазыңны инде. Ук инде нәрсә булган инде шушы 2 сүрәне ятлап, көненә 5 мәртәбә, ягъни 5 минутман да 10 минутны басып намазыңны укы. 1000 хәйлә тапты, 1000 сәбәп тапты. Шулай бит инде. Менә шуны кайтып укыйсы килә. Аңа күпме әйттеләр ураза тотын дип. Шуны кайтып тотасы килә. Шуңа күрә нәрсә ди? Ләгалли аъмалу салихан фима таракту ди. Бәлки мин шушы моңа кадәр кылмаган изгелекләремне кылыр идем ди. Чөнки белә, монсыз булмый икән. Бу кирәк икән. Менә шушы кирәк икән. Шуңа күрә берсенең дә, менә валлаһи дим, берсенең дә Аллаһ Тәгалә 1 сәгатькә ярар инде, менә үлем фәрештәсе бар әле ишек алдында әйләнеп керәле. Тагын 1 сәгать яши дисә, берсе дә телефонга тотынып, балаларым мин китәм. Берсе дә анда каядыр шалтыратып, синең миңа әҗәтең бар иде, китер әле шуны. Берсенең дә башына дандый кирмәячәк. Бөтенесенең нәрсә? Кемдер сәҗдәгә егылыр иде, кемдер намазга егылыр иде, кемдер җылы-җылы тәүбә итер иде. Чөнки белә, бетте, моннан соң бүтән булмый. Менә шуңа күрә бик күпләр сораячак. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Кәллә. Ләкин юк ди.
Бітті. 70 ел яшады бит инде. 60 ел яшады бит инде. 50 ел, 40 ел жетмәді. Шулай бит инде. Шуңа күрә 1 сағат жетмей, 1 ай гына жетмейін. Тамам. Булды. Аллаһ Тәгалә нәрсә? Вакытында бирде. Әҗәл вакыты җиткәч, без сезнең белән әйттек, аятлар китердек. Инна әҗәлаллаһи иза җа'a ла юаххар. Аллаһ куйган вакыт җитсә, ул кичектерелми дидек. Шулай бит. 1 секундка да гомереңне озынайта алмыйсың. Ялварып еласаң да, тирсәңне тешләсәң дә, бармакларыңны кимерсәң дә, бер нәрсә эшләп булмый. Аллаһ Тәгалә шуңа күрә кәллә иннаха калиматун хуа qa'iluha ди. Бу ди, аның әйткән сүзләре генә ди. Бу аның сүзе генә ди. Бу гамәлгә ашмаячак. Ва мин вараихим барзахун ила яуми юбгасун. Аларның артында ди. Аларның артында кыямәт көненә кадәр барзах тора ди. Барзах, ягъни киртә кыйма, битте. Кыймадан чыктың, теге якка кирип буламы? Кирип булмый ди. Бу Мөэминнәр сүрәсе 99-100 аяты. Шуңа күрә бик күпләр сораячак. Мәсәлән, укып карый аласыз Мунафиклар сүрәсенең ахыр аятларын. Анда башлана инде: "Я юхаллазина аману ла тулхикум амвалукум ва ла ауладукум ан зикриллах". Иман китергән бәндәләр, сезне ди балаларыгыз да, мал-мөлкәтләрегез мәшәкатьтә дә сезне Аллаһны зикр итүдән ярагайтмасын ди. Ягъни гыйбадат кылудан, изгелек кылуга бала дагын, семья да һәм мал-мөлкәт, эш, кәсеп берсе дә киртә булырга тиеш түгел. Ва ма яфгал залика фаулаика хумул хасирун. Кем ди моны эшләсә, ул хәсрәттә булыр ди. Һәм Аллаһ Тәгалә шуннан соң дәвам итә. Үлем килсә, нәрсә ди? Я Раббым, мине кайтарсаң иде, мин ди садакаларымны бирер идем ди. Ягъни бирмәгән закатларымны түләр идем, бирмәгән садакаларымны бирер идем ди. Бу Мунафиклар сүрәсе. Мунафиклар сүрәсе. Менә шуңа күрә Аллаһ Субханаху ва Тәгалә безгә хәбәр бирә, бик күп кешеләрнең кире кайтасылары килер иде, ләкин бер кеше тарихта кайтамы? Кайттымы? Безгә кадәр бер кешенең дә кайтканы булмады, һәм бездән соң да булмаячак. Шуңа күрә кайбер кешеләрнең әле иманга, дингә килеп бетә алмаган, кайбер татарлардан ишеткәнегез бар бит инде. Аннан кем кайтканы барсың әле? Аның бер чыннан да дөрес әйтәләр, бер кемнең дә аннан кайтканы юк. Ни өчен? Чөнки аннан кайтармыйлар. Аннан кайтармыйлар. Хәтта бер шулай хәзрәт инде вагазында әйтә, менә ди теге хәзер бит инде заманалар шулай, телефон, машиналар, хәзер бит инде компьютер, тегесе бусы. Безнең бит инде әбиләр, бабайлар улай берләрне күрмәде. Шулай бит инде. Шуннан бер абый әйтә ди, шулай телефоннар бит инде гаҗәеп бит инде. Хәзер шалтыратасың, үзеңнең сурәтеңне күрергә була, теге кешенең сурәтен күрергә була. Мәсәлән, скайплар чыккан бит инде, хәзер WhatsApp'тан да була, Telegram'нан да. Гаҗәеп дөнья. Безнең әбиләрнең мондай берләре булмады. Шулай бит, хәтта безгә ләктәлек кичкенә вакытта почтага чаба идек. Шулай бит, алло дип. Менә гаҗәеп дәрәҗәдә бөтен нәрсә үзгәрә. Шуңа бер абый әйтә ди, хәзрәт, менә әнием кайтып теге дөньядан күрсә ди, бу телефоннарны ди, бу хәзерге замананың яңа үзгәрешләрен ди, ул ди нәрсә әйтер икән, сүзсез калыр иде, менә ди күрсә ди. Шуннан уйлап тордым да әйттем ди, абый ди, әниең тирилеп кире кайтса, монда сез күргәннәргә гаҗәпләнмәсе иде, үзе күргәннәрне сөйләр иде дип әйттем ди. Ягъни без монда ни күрәбез, һәм алар ниләр күрә микән анда. Шулай бит. Шуңа күрә берәрсен Аллаһ Тәгалә кайтарса, берәр сәгатькә. Минемчә берсе дә бу телефонны да сөйләмәс иде, башкасын да үзе нәрсәләр күрде, шуны сөйләр иде. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, кәллә, юк ди, юк, битте. Артка таба бара алмый кеше. Бу дөньяга туган кеше кире әнисенә кайта алмый. Буламы? Юк. Битте, тамам. Кирегә юл юк. Шулай бит инде. Менә шуның кебек, дөньядан киттең, монда кире кайтып булмый. Һәм менә ни өчен безгә бик мөһим шушы үлем исереклегендәге вакыт. Бу вакыт нигә мөһим бу? Менә кешенең соңгы мизгелләре җиткәч, аның дошманы гомер буе аңа каршы сугышып, аны җәһәннәмгә илтергә теләгән дошман кем? Шайтан. Шайтан белә.
Менә кем уйлый шайтан ахмак дип, ул үзе ахмак. Шайтан ахмак түгел. Теге недооценивать врага, ул дөрес түгел. Нельзя недооценивать врага. Безнең дошман бик акыллы. Безнең дошман бик уяу, бик тырыш һәм бик тәҗрибәле. Менә әгәр дә хәзер менә монда өлкәнрәк апалардан араларында бардыр мөгаллимәләр, гомер буе укытучы булган, кемдер гомер буе бухгалтер булгандыр, кемдер гомер буе экономист, башкасы булгандыр. Шулай бит инде. Әгәр дә хәзер мин сорасам, мәсәлән, арабызда татар теле укытучысы бармы дип, кемдер мәсәлән турып әйтә, мин ди 40 ел анда мәсәлән стаж. Мин ди 40 ел татар теле укыттым ди. Менә мин бәлки нинди генә акыллы булсам да, үземне акыллы дип әйтмим инде. Мин аның белән бәхәсләшә аламмы татар теле укыту ысулларында? Ул мине басып куя, чөнки ул 40 ел гомерен биргән шушы эшкә. Яки бухгалтер мәсәлән 40 ел бухгалтер булып утырган, аның күзе чыккан. Төнне уятып сорасаң да ул сиңа сөйләп бирә. Мин аның белән бәхәсләшә аламмы? Юк. Чөнки ул профессионал, аның 40 ел стажы бар. Кешеләрне ипләп кенә җәһәннәмгә озату эшендә шайтанның күпме тәҗрибәсе бар? 40 ел? Юк, 100 ел? Атабыз Адәм белән анабыз Хавада иң беренче тәҗрибә үтте, һәм аларны ишәтте. Җәннәттән чыгартты. Стаж, работай, карагыз безнең дошман. Һәм менә атабыз Адәм белән анабыз Хавадан башлап бүгенге көнгә кадәр күпме кешенең башына җитте иблис. Әллә алар бөтенесе җүләр булдымы? Әллә нинди дахи кешеләр килде. Әллә нинди генийлар килде. Әллә нинди сиясәтчеләр килде. Илләр белән, цивилизациялар белән идара иттеләр. Әллә фараоннар җүләр булган дип уйлыйсызмы сез? Фараоннар җүләр булмаган. Карагыз, цивилизация древнего Египта. Әле бүген алар Египетта турист алдап йөриләр. Иштейн акча эшләп. Кашандыр Египетта безнең даже узган ел гасырның башында безнең күпме художниклар, күпме безнең көчле кешеләрбез Египетка киттеләр. Ни өчен? Чөнки анда цивилизация иде. Безнеке кебек кенә түгел. Ул бүген генә ул артта калды. Кемдер әйтә Африкале дип. Ниме? Древний Египетны карагыз, пирамидалар, ниләр. Алар акылсыз кешеләр булмады. Ләкин шайтан нишләтте? Ипләп кенә. Җәһәннәмгә. Чөнки күпме кеше күферлектә үлде. Күпме фараоннар үзләренә табындырды кешеләрне. Шулай бит. Менә шуңа күрә аның тәҗрибәсе, күпме профессорлар, күпме физиклар, математиклар, медиклар, ниләр бүгенге көндә профессорлар штабилләп кая китәләр, Алла сакласын, җәһәннәмгә китә. Шуңа күрә тәҗрибәсе аның зур. Шуңа күрә ул белә. Адәм баласының соңгы мизгелләре шайтан өчен нәрсә? Соңгы мөмкинлек, последний шанс нишләтергә? Моны җәһәннәмгә җибәрергә. Шуңа күрә монда китте финишная прямая. Ул аны яхшы белә. Һәм ул белә, әгәр дә хәзер мин аны җәһәннәм юлына боралсам, соңгы мизгелләрдә ул кая китәчәк? Җәһәннәм юлына. Һәм кемдер, хәтта карагыз, кемдер барды да җәннәткә таба, без күргәнчә инде. Без уйлыйбыз аны. Машалла, дәрестә, намазда, гыйбадәттә, садакасында бирә кебек ишен ачып карап булмый. Аллаһ кына белә. Соңгы мизгелдә барды да җибәрде тегене шайтан. Әлбәттә, Аллаһтан узып эшләй алмый берсе дә. Ләкин бер нәрсәнең дә һәр нәрсәнең хикмәте бар. Шайтан белә, кеше ни гамәлдә үлсә, нәтиҗәсе шуның белә булачак. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә әйткәч, бер кеше, кара бу нинди изге кеше дигәч, Пәйгамбәр нәрсә диде? Иннамал агмалу бил хаватим диде. Гамәлләр ахырыннан күренә диде. Цыплят по осени считает. Гамәлләр ахырыннан беленә диде. Шуңа күрә ахырда тайпылсаң, Алла сакласын, алдагы бөтен нәрсәң юкка чыгара мөмкин. Шуңа күрә шайтан үзенең бөтен көчен, бөтен куәтен бирә нишләргә? Ничек тә булса аны адаштырырга. Ничек тә булса адаштыр. Һәм моның өчен ул бит бер үзе түгел. Шайтанның гаскәре бар. Һәрбер имансыз кешене ул куллана. Һәрбер үзенең гаскәрен куллана, шушы кешене адаштыру өчен. Карагыз, Абу Талиб. Абу Талиб кем ул?
Пәйгамбәребезнең абыйсы, әтисенең бер туганы. Шуның кулында үсте дип әйтсәк тә була. Әнисе үлгәч, сөекле пәйгамбәребезнең бабасының кулына калды. Бабасы үлде дә, Әбу Талибны чакырып әйтте: "Менә бу үзеңнең балаңа карый да моны кадерлә" диде. Һәм үзенең баласына карый кадерләп үстерде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Шулай бит, Әбу Талиб үлергә ята. Пәйгамбәребез белә, шәһадәт кәлимәсен әйтсә, нәрсә? Иншалла, аның бар мөмкинлек җәннәткә кергә. Чөнки ул мөселман булу белә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям кырында утыра, елап утыра. Ey abıyım dey. İşhət dey. Namaz oku demey. Çünkü bitti vakit namaz okurga. Şoyma? Urazat tut demey. Hoş kıl demey. Sadaka bir demey. Ayda zikir, dua, Fatiha'nı yatlatam demey. Bitti vakit yok. Hazır bir neçədir minuttan kile ölüm feriştesi. Şehadet getir dey. La ilahe illallah deb aytdi. Kıyamet gününde Allah karşına basıp sana cennet sırayacakmın dedi. Senden mağfirat sırayacakmın. Senin için dedi. Нишләргә Әбу Талибка? Кырында 2 мөшрик басып тора. Шайтан җибәрде шуларны. Һәм әйтте: "Эй Әбу Талиб" диде. "Нәрсә син ата бабаңның диненнән ваз кечерсеңме" диде. "Ничек инде син бит, синең бабаларың бит путка табынган. Лат, Узза, Ягук, Ягус ка табынып яшәгән." Шуннан соң торды да, нәрсә диде? Нәрсә, дөресен әйткәндә, нәрсә чего достоин, шуны әйтте инде. Нәрсә диде? Мин ата бабамның динендә калам диде. Һәм үлде. Битте. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям дуга кыла аламы аның өчен? Юк. Чөнки ул кем булып китте? Кафир булып китте. Все битте. Ул аңа дуга кыла алмый. Һәм ул аны җәһәннәмнән чыгарып, җәннәткә кертә алмый. Менә шуңа күрә шайтан бөтен нәрсәне эшли. Һәм җиннәрнең бар шундый ниләре, способностьлары дип әйтәбез инде, алар кеше сүрәтенә керә. Алар төрле кыяфәттә киләләр. Хәзер менә уйлап карагыз, адәм баласы үләргә ята. Аның үлем исереклеге килде. Менә бу үлем зәгыйфлеге килде. Аның акыл томаланды. Хәзер аның бу самоконтроль дигән әйбер юк. Аның хәзер үз-үзен тоту, тукта, так, мин үлем, тукта хәзер. Мин бит ла илаһа иллаллаһ әйтергә тиеш. Кая ул хадис? Берсе дә юк моның. Чөнки ул үлем исереклеген, ул үзенең нәрсә сөйләгәнен белми, нәрсә әйткәнен белми. И шайтан килеп бөтен гаскәре белән. Хәтта галимнәр әйтә, шайтан ди килергә мөмкин әнисенең кыяфәтендә ди. Әтисенең кыяфәтендә. Ниндидер якын туганының кыяфәтендә килә. Мөмкин килергә, килергә. Һәм шуларның телләре белән, мәсәлән, ул белә аның әнисе үлгән, әнисе тегендә аны сагына, мәсәлән, бу үлергә ята, әнисе кайта да. Балам ди. Без шунда ди, без сине көтәбез ди. Карале, менә бит ди. Бу дин дөрес түгел ди. Менә бу дин дөрес ди. Яки менә бу юл дөрес ди. Син менә шулай әйтеп ди. Менә бу әйберләр, булар бөтенесе дә Алла сакласын булырга мөмкин. Менә шуңа күрә Абдулла бар, без бит инде беләбез, 4 мәзһәб, шулай бит. 4 мәзһәбнең дә башында безнең зур 4 галимебез торды. Без үзебез Ханафи мәзһәбендә булсак та, һәм безнең имамыбыз Әбу Ханифа булса да, без башка мәзһәбләрне хөрмәт итәбезме? Әлбәттә итәбез. Һәм без аларны әхле сунна вәл җамаға дибез. Имам Шафигыйны да аның башында торган, Имам Малик, һәм шуларның берсе Ханбали мәзһәбенең башында торган имам кем ул? Имам Ахмад. Имам Ахмад. Зур безнең өммәтебезнең зур галиме. Абдулла әйтә, минем әтием үлем исереклегендә ятканда ди, уйлап карагыз, 4 мәзһәбнең берсе Имам Ахмад, зур галим. Мин ди аның ди авызы ачылып китмәсен дип шүпрәк тотып тордым ди. Вафат булса, бәйләп куялар бит инде. Теге ни вакытында, әле йомшак булганда шулай бәйләп куялар бит инде. Ул ди кай вакыт аңсыз кала, аңы китә иде ди. Аңын югалта иде, кай вакыт аңына килә иде. Кай вакыт аңын нитә юк ди. Шуннан соң ул ди югалы дип әйтте ди. Ягъни авызыннан ишетелә, югалы дип шулай әйтте ди. Кулы белән күрсәтеп инде ди. Шуннан аңына килгәч, мин әйттем ди, әтием, син нәрсә эшлисең дип әйтәм ди. Нәрсә эшлисең дип әйтәм ди. Шуннан соң ул әйтте ди. Шайтан хәзер ди минем каршымда басып тора ди.
Ул бит жүләр түгел инде. Ул безнең зур галимебез Имам Ахмад. Ул мәҗнүн түгел. Теге сихерләнгән, башы киткән түгел. Ул безнең зур галимебез. Ул әйтә, миңа әтием әйтте ди. Шайтан минем каршымда басып тора ди. Ачуыннан бармакларын тишли ди үзенең. Ягъни ачуыннан ди, чөнки гомер буе Имам Ахмадны адаштырырга, саташтырырга тырышты, барып чыкмады. Чөнки ул безнең иң зур галимнәребезнең берсе булып калды, үз өстендә иң күп эшләүчеләрнең берсе булып калды. Һәм шушылай бармакларын тишли, ул миңа әйтте ди, Ахмад ди, син барыбер миннән качтың бит дип әйтте ди. Ягъни мин сине нәрсә җиңә алмадым ди. Всё, мин нәрсә була инде безнеңчә әйткәндә, я признаю свое поражение ди. Мин сине җиңә алмадым ди. Имам Ахмад нәрсә диде? Юк әле диде. Нәрсә? Война еще не закончена. Ни өчен? Әле җан чыкмаган бит. 10 секундтан соң чыга. Но карагыз, шайтан мәкерле. Аның подход индивидуальный, һәр кемгә. Шуңа күрә гомер буе Имам Ахмад белән сугышты. Имам Ахмадның бөтен слабостларын, бөтен ниләрен өйрәнгән шушы противник соңгы вакытта нәрсә дип килгән? Тынычлан инде. Имам Ахмад, тынычлан, мин җиңелдем дип килгән. Карагыз, ничек алдамакчы була. Имам Ахмад аңлап алдымы? Шунда бит инде уйлап куярга икән. Да, альхамдулилlah. Мин барыбер җиңелмәдем сиңа дип, он мог расслабиться урысча әйткәндә. Шулай бит. Ләкин нәрсә диде? Юк әле диде. Җаным чыккач була диде. Менә шуңа күрә бер кашан да Имам Ахмад ул кулыннан чыкындырмады нине. Ул һәр вакыт көрәшә иде, һәр вакыт. Әлбәттә безгә инде бу галимнәргә зур безгә бик ерак, ләкин әйтәсем килә шуны, алар да бу зур сынауларны бик кат үттеләр. Аларга сынаулар нык булды. Шулай ук Имам Ал-Куртуби яза, без беләбез, Куртуби дигән тәфсир бар. Шулай ук таныклы, күренекле галим. Безнең остазыбыз ди, Имам Ахмад ибн Умар Ал-Куртуби ди, әйтә иде ди. Biz ди, үзебезнең остазыбыз Абу Джафар Ахмад ибн Мухаммад Ал-Куртубиның ниенә бер туганы янына килгән идек ди. Ул Кардавада үлеп ята иде ди, ягъни үлем түшәгендә ята иде ди. Шуннан соң аңа ди кырындагы кешеләр әйттеләр ди, әйт, ишхат, ла илаха иллаллах дип әйттеләр ди. Чөнки мөселман үлгәндә сөннәт булып тора, исенә төшереп тору. Шулай бит кабатлап. Ашһаду ан ла илаха иллаллах, ашһаду ан ла. Biz аңа әйттек ди, остазга ла илаха иллаллах дип әйттек ди. Ул юк дип торды ди. Юк дип торды ди. Шуннан ул аңына килгәч ди, biz сорадык ди, нигә син юк дип әйтәсең? Без сиңа әйт ла илаха иллаллах дип әйтә. Син юк дип әйтәсең ди. Шуннан соң ул әйтте безгә ди. Миңа ди ике шайтан килде ди. Берсе уңымнан килеп утырды, берсе сулымнан килеп утырды ди. Берсе әйтте ди, яһуд булып үлсен. Бу хак дин дип әйтте ди. Икенчесе, син насара булып үл. Бу иң хайырлы һәм иң дөрес дин дип әйтте ди. Шуннан соң мин икесенә дә нәрсә дип әйттем? Юк дип әйттем ди. Ягъни улаларның ишетмәгән инде ла илаха иллаллах дип әйт дигән сүзләрен. Ул теге ике шайтанны ишеткән. Шулай ук кайбер риваятларда килә инде, берсе әни рәвешендә килгән дип, берсе әти рәвешендә. Чөнки менә кешегә бит кемнең сүз үтә? Якын кешеләрнең. Аның әнисе үлгән булса, ул инде аның өчен якын кеше, шулай бит. Шуңа күрә әни рәвешендә килеп, улым менә булай эшлә, кызым булай эшлә дип, әни кыяфәтендә кемгәдер бала рәвешендә килергә мөмкин. Аның гакыйдасын, иманын җимереп, нишләтергә? Көфрлектә җибәрергә. Шуңа күрә андый хәлләр алар инде бар, Алла сакласын. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Ахырында диде. Ахыры белән диде. Бөтен әйбер ахыры белән бирелә диде. Шулай ук менә монда инде хадис китерергә була. Сугышларның берсендә шундый хәл була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям вакытында инде бу Сахл ибн Сахл ас-Сагиди радиллаһу анху тапшыра. Бер вакыт сугышта ди, без күрдек ди, арабыздан беребез ди, шундый батырларча ди, шундый ни белән ди,
құралын тұтып дұшманға кетті дей. Шу қадар дұшман білән, ілік бет енді қылыш білән соғышқандар, шулай бет. Оқ, сүңгі білән, шулай шу қадар дұшманларны дей, ол ябырылды дей дұшманларға. Біз дей аңа қарап сұқландық дей, һәм арабыздан біріміз айтты дей, бүгін дей, міне бұл қардашыбыз сауап жиған кебек, біріміз де сауап жи алмас деп айттық дей. Чөнки бүтін күшаңа сұқланған. Ол бетін соғыш қырында кімнің кім екені көріне. Хатта соғышта керек ме Алла сақласын бізге. Әз генә бірер проблема болса, нәрсе? Шундук кіші өзінің жүзін аша. Шулай бит енді. Шундук көселер караптан шабыша башлыйлар, қаша башлыйлар. Ол биттегі шәй ішкенде, бәліш ошағанда кішінің кім екені біліп болмай. Ауырлық келгеш дейла. Амында міне ауырлық келген қорылар. Бірсі шу қадар қылыш білән кейтті, қорықмай бірсінен де. Һәм айтайынды, біздің арабызда дей, бүгін аның кебек бір кімді сауап жимағандар дей. Пейғамбар саллаллаху алейхи бұл сөзін іштеді. Нәрсе дей? Ол жаһаннамда болашақ дей. Қарағыз, бүтін кіші сұқлана, аның ғамәліне сұқлана. Қаралы дей, міне нешік дей. Пейғамбарыбыз нәрсені біле? Ақырын біле. Шулай ма? Ақырын біле. Ол нәрсе дей? Жаһаннамда болашақ ол кіші дей. Шуннан соң бір сахаба, пейғамбар, алар білелер, пейғамбар өз башыннан бір қошанда бір сөзді айтмады. Шулай бет. Демек, пейғамбарыбыз бұлар білмегенні білген. Шуңа көре айткен. Шуннан бір сахаба айта, мен де аның қырынан кетмейм дей. Ақырға қадар шуның қырында болам деп пейғамбар бұлайғын айтмады дей. Көп мәдір уақыттан соң бұл сахаба егірі пейғамбарыбызға хам айта, я Расулалла дей, шахадат кетірем дей, сен Аллахның елшісі дей. Яғни, бұл нәрседір көрген қазір. Шулай бет. Нәрседір білген һәм пейғамбарыбызның пейғамбарлығына тағын бір инанған болып шығайын. Қышқыра, шахадат кетірем дей, сен Аллахның елшісі дей. Шунан нәрсе болды дегеш, бұл айта, я Расулалла, біз де ол кішіге де қарап сұқландық, ғажапландық де, аның батырлығына, аның күшіне де, аның тұрышлығына Аллах yolunda де, сен айттың де, ол жаһаннамда болашақ деп айттың де. Һәм мен аның қырынан кетмедім де, гел аның қырында болдым де. Һәм ол де батырларша дұшманға ябырылғанда де, дұшман аны де сүңгі білән нетті де, яралады де. Яралады. Яғни нешледі? Яраланды. Һәм ол шушыңа төзе алмайшы де, нәрсе болғандыр, ауыртуға төзе алмады мекен, хорлыққа төзе алмады ме? Аллах біле. Ләкин төзе алмайшы, қылышының сабын жерге қойды де, ұшын көкірегіне қойды да, қылышына ятты де. Нешледі? Өзін өзі өтірді де. Міне, соңғы мезгілде нешледі? Төзе алмады. Өзін өзі өтірді де. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям нәрсе де? Иннамал аъмалу бил хаватим де. Дұрыслықта ғамәлләр ақырынан көрінеді. Ақырынан көрінеді. Міне, шуңа көре кіші қай вақыт әлләрінде ауырлықларын өтеді, ақырдан түзмей, һәм шуның сәбәпле нәрсе хәләк бола. Міне, будағын қарағыз шығып кеткен, қорықмаған, бүтін кіші сұқлана, ләкин соңғы мезгілде нешледі? Төзе алмады һәм өзін өзі өтірді. Біз білеміз, исламда, әлі аның турында сөйлешербіз, исламда ең зор гынахларның бірсі болып тұра, әгер де кіші өзіне өзі қол салса. Һәм әлбәттә, бик көп хадислар бар, әгер де кіші өзіне өзі өз тілегі білән кете екен, бұл дүниядан, ол енді жаһаннамға кете деген бик көп хадислар бар. Һәм мында дағын, әгер де енді ойлап қарасақ, мәсәлән, бұл кішінің ғұмыры башланды, келді де, мәсәлән, нешедір, мәсәлән, 47 яш болды дей, шулай бит енді. Құм сағатының бітті бит енді мұнда. Әгер де ол өзіне өзі құл салмаған болса, исән сау қайтқан болар ма? Йоқ. Аның бит енді ризығы бітті, ғұмыры бітті, иракның тибішлері соңғы. Ләкин соңғы мезгілде ол әгер де сабыр еткен болса, ол шахид кетейді. Һәм ол жәннетке кетейді. Ләкин сабыр етмеді. Демек, нәрседір болды. Демек, нендейдір проблемасы болды аның. Демек, аның ішінде біз білмеген, чөнки бірігіз де ойлы көрмегіз. Мәселен, кіші ихласлық білен жәннетке бара да,
бір адым қалғаш Аллах Тағала бұрада жаһаннамға жибәрә. Юк, Аллах залимме? Аллах залим түгел. Шуңа күрә, мәсәлән, кайбер кеше шулай изге булып йөреп, үлем алдыннан, үлере алдыннан ялгыш юлга китеп, дөрес үлмәсә, ул димәк, монда Аллах Тәгаләдә түгел гаип. Монда кешедә үзендә димәк проблемасы бар нәрсәдәдер. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кай вакыт ди, адәм баласы сез күргәндә ди, җәннәт, җәһәннәм гамәлләрен кыла ди. Мәсәлән, карыйсың, гынахта ди. Һәм аның белән җәһәннәм арасында ди, бер терсәк ераклыгы кала ди. Ягъни якын дигән сүз инде. Менә җәһәннәмгә китә. Шуннан соң Аллаһның тәкъдире ул кешене җиңә ди. Һәм ул җәннәт әһелләренең гамәленә күчә ди. Һәм җәннәткә кирип китә ди. Кай вакыт кеше ди, сез күргәндә җәннәт әһелләренең гамәлен кыла ди. Машалла. Монда да беренче кебек, монда да ахыр чиктә ди, аның җәннәт белән арада бер терсәк кала ди. Бер терсәк ераклык кала ди. Һәм тәкъдир аны җиңеп ди, ул җәһәннәм әһелләренең гамәленә күчә ди, һәм җәһәннәмгә кирип китә ди. Һәм Пәйгамбәр әйтте, гамәлләр ахыры белән күренә ди. Менә шуңа күрә шайтан, карагыз, соңгы мизгелдә нишләде? Җиңдеме? Җиңде. Клиент кая китте? Шайтанның клиенты китте җәһәннәмгә. Алла сакласын. Әлбәттә, иманы булса, тәүхиде, дине булса, инде Раббым үзе кичерсен, иншалла җәннәттә булыр, ләкин моның өчен кеше барыбер күпме утта газап күрәчәк. Менә шуңа күрә шайтан соңгы секунд, соңгы мизгелләрнең кадерен бик каты белә, һәм без сезнең белән әйттек, канистр белән içine суны нәрсәме салгач, аның авызы ачык, күз алдына китерәбез. Менә үлем шул бит инде. Канистр. Һәм канистрның капкачы бәләкәй бит аның. Иши күренмәй. Ачып куйдык та канистрны тибеп аудардык. Ишеннән нәрсә чыга? Су булса су чыга. Ишендә нәрсә? Тышына шул чыга. Менә үлем кешене шулай йыга. Ягъни канистрны аудара. Һәм үлгәч кешенең ишендә нәрсә бар? Бөтенесе тышка чыга дип әйттек. Шулай бит. Шуңа күрә Алла сакласын, кемдер шәһадәт кәлимәсен, әлхәмдүлилләh, кемдер шәһадәт кәлимәсен әйтеп үлә, әлхәмдүлилләh, кемдер Алла сакласын, нәрсә генә әйтсәң дә аңа шәһадәт кәлимәсен ул әйтмәячәк бер кашанда. Чөнки аңа кем әйттерми моны? Әлбәттә, шайтан ул бит, это же инструмент. Шайтан ул Раббы түгел, Аллаһ Тәгалә әйттерми. Шайтан бер кемне дә узып, бер нәрсә эшләй алмый. Бөтен нәрсә Аллаһ кулында. Һәм кеше ул, теге урысча әйткәндә, какого завершения человек достоин, он это завершение и получит. Кеше ничек бу дөньядан китергә лайык, ул шулай китәчәк. Шуңа күрә менә кеше ихласлы булырга тиеш. Ихласлы булганда, иншалла, яхшы үлем галәмәте булып тора. Иң беренче галәмәт, менә бүген башлыйбыз да, чөнки безнең инде дәрес вакыты чыга. Озан җитә. Менә иң беренче яхшы үлем галәмәте, галәмәт беләсез инде, признак благой смерти була инде, әгәр дә кеше шәһадәт кәлимәсе әйтеп үлсә. Әгәр дә кеше үлер алдыннан шәһадәт кәлимәсе әйтеп үлә икән, бу бәхетле кеше. Һәм аның үлеме аңа сөенеч китерәчәк. Чөнки ул шәһадәт кәлимәсе әйтеп. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Ман кана ахиру каламихи ла илаха иллаллах дахалал җанна." Кемнең бу дөньяда әйткән ахыр сүзләре ла илаха иллаллах булса, ул җәннәткә керәчәк ди. Менә иң ахыргы сүзе ла илаха иллаллах була икән, кая китә? Җәннәткә китә иншалла. Ләкин кемдер әйтергә мөмкин? Всего-то. Шәһадәт кәлимәсен әйттеңдә, кирип киттең. Машалла. Бигрәк җиңел икән. Юк. Бик күпләр әйтә алмаячаклар бу сүзне. Аллаһ әйттермәячәк аларга. Әйттермәячәк. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә инде дуа кылганда да сорарга кирәк. Аллаһумма җигал ахира каламина минад дунья ла илаха иллаллах дип, я Раббым, бу дөньяда безнең иң ахыр сүзләребез ла илаха иллаллах кәлимәсе булса иде дип, мәсәлән, бабайлар дуа кылалар бит, Раббым, соңгы сулышыбызга кадәр ла илаха иллаллах кәлимәсе белән
яшәргә язсаң дип. Хәтта берничә бабайның ишеткәнем бар, инфаркт вакытында, менә шушы инсульт вакытларында, иң менә шушы хәзер киттем инде дигән вакытта, кара хәзрәт ла илаха иллаллах әйтеп булмый икән ди. Башка нәрсәләр килә ди, аятел курсине дә укырга кирәк кебек ди. Юк ди, әйтеп булмый бит ди. Менә Аллаһның миңа сынавы бит ди, кара, димәк әҗәл җитсә мин әзер түгел бит әле ди. Менә шуңа күрә шаһадат кәлимәсен әйтеп үлү, ул инде әлхәмдүлилләh бик зур шатлык, бик зур куаныч. Шуңа күрә сөннәт булып тора, үлергә яткан кешенең колагына пышылтап тору. Ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах. Шуны уйлап булса да, шуны әйтеп булса да үлсә, бу бик зур бәхет була инде. Бу беренче галәмәте булды. Икенче галәмәте, әле ни турында сөйләшәчәкбез, шаһадат кәлимәсенә кайтачакбыз, яман үлем галәмәтләрен өйрәнгәндә. Мәсәлән, бик күп тарихта шундый язылып куелган риваятлар, ишраклар бар, кашан кешегә ла илаха иллаллах кәлимәсен әйттермәкче булалар, ул әйтми башка бер әйтә. Менә ансын яман үлемнәрдә карарбыз. Һәм икенчесе, әгәр дә кеше үлгәндә маңгайы тирләсә. Маңгайыннан мөселман кешесе вафат булганда маңгайыннан тир бәреп чыкса, бу аның димәк хәерле үлемен күрсәтә. Бурайда ибн Хусайб радиллаһу анху тапшыра, үлем түшәгендә яткан дусты янына килгәч, ул аның маңгай тирен күрә. Һәм Аллаһу акбар, ягъни Аллаһ бүйек дип сөенә. Мин ди пәйгамбәребезнең шундый сүзен ишеттем ди, мөминнең үлеме маңгай тире белән булыр ди. Ягъни шын иман иясенең үлеме маңгай тире белән булыр ди. Менә шундый сүзләрен ишеттем ди. Бу хадис имам Тирмизи, имам Насаи риваятларында килә. Мөминнең үлеме маңгай тире белән булыр ди. Шуңа күрә кеше үлгәндә маңгайы тирле икән, демәк бу яхшы үлемнең галәмәте булып тора. Өченчесе, җомга көнендә үлү. Җомга яки җомга кичендә үлү. Имам Ахмад Тирмизи риваятларында килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, кайсы гына мөселман әгәр дә җомга көнендә яки җомга төнендә үлсә, Аллаһ аны кабр фитнәсеннән, ягъни кабр газабыннан имин кылыр ди. Иншаллах, бик зур сөенеч булып тора, әгәр дә мөселман үлсә яки җомга көнендә, яки җомганың төнендә. Менә бу инде бер сөенеч, шатлык булып тора мөселманга. Димәк, бу сәбәп була нәрсәгә? Аның кабр газабыннан имин булуына. Бу имам Ахмад һәм Тирмизи риваятларында килә. Менә бу өчесе генә инде, безнең инде иншаллах бер 10-нан артык булыр ул. Ансын инде Аллаһ насыйп итсә, киләсе дәресләргә Алла бирсә. Ярый, бүгенгә җитә. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.